Afgan eminlik көчләре Талибанга каршы 25 көн дәвам иткән хәрби чара тәмам дип белдерде. Бәрлешләр Кундуз вилаятында барган. Рәсмиләр хәбәр итүенчә, вилаят Талибанның чистартылган 200дән артык сугышчы үтерелгән. Әлеге белдерүне бәйсез чыганаклардан тикшереп булмады. Бу вакытка кадәр халыкара хәрби көчләр Әфганстаннан чыгып китәчәк дип килешенгән. Пакистанның Мохманд өлкәсендә 2 ел элек Талибан җимергән мәктәп әле дә төзекләндерелмәгән. 5 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге 60лап бала яңа уку елын ишек алдында җимерекләр өстендә башлады. Соңгы берничә елда Талибан Төньяк Пакистанда көнбатыш мәгарифе балаларның әхлагын боза дип йөзләгән мәктәпне җимерде. Өлкәдә әле дә вазгыятьнең тыныч булмауы сәбәпле уку йортларын төзекләндереп булмый. Таҗикстан бүген бәйсезлек көнен бәйрәм итә. Советлар берлегеннән мөстәкыйльлек игълан ителүгә 23 ел тулган. Бу елгы чаралар узган ел белән чагыштырганда тыйнаграк, чөнки башкала дүшәнбе Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммитын уздырырга әзерләнә. Бүген Иран президенты Хасан Руханини көтәләр. Шуңа күрә иминлек чаралары кырыс иде. Саммитта 10 ил башлыклары катнашачак. Сербия башкаласы Белградта халык 1993 елда Хорватия армиясе һөҗүмендә һәлак булганнарның рухына дуга кылу өчен чиркәүгә җыелды. Хорватиянең көньяк үзәк өлкәсендә булган бу кан куешта 100гә якын серб һәлак булды. Аларның 29-ы тыныч халыктан иде. Хорватия армиясе генералы бу түрәләрне туктатмаганы өчен 10 ел төрмәгә хөкем ителде. Кишиневта 100гә якын кеше Украинага теләктәшлек белдереп Русиянең Молдовадагы илчелеге каршына чыкты. Урам җыенын Европа берлеге яклы активистлар оештырган иде. Молдова Украинадагы тәрәккыятны борчылып күзәтә, чөнки бу илнең үзендә дә Русия хәрбиләре яклаган Днестр буе төбәге бар. Украина кебек үк Кишинев Европа берлеге белән араларны якынайтырга тели, Молдова берлек белән хезмәттәшлек килешүенә кул куйды. Руки прочь от Украины! Руки прочь от Украины!